Нигматуллин. Теге беренче нидә биремдәге сыман тел эчендә тора әйтәм. Һәм менә бу ел 2025 елда Акчачәкләр сериалының 10 еллык юбилее. Эстрада артистлары алар вообще шуп менә сезнең кырда дөресен генә әйткәндә. Улый буран. Юк. Бузау дип теге шәкелләрем чыгып китәм теге шул коман. Сез бит әле теге бузау. Колагы ишетми. Дөрес менә бит. Бу мин бит бу. Бу мин бит бу. Менә Вилдан бер кайда спектакльдә уйнаса, убышып мин аны бәрәм дә үтерәм. Анна бит Алла. Киемгә карап каршы алалар, акылга карап озатып калалар. Oyam bilen min alırdı. Hazırlanmagan edim de abi. Юк байрак итеп. Күрше тавыгы, тавак. Tavuk. Күрше тавык күркә булып күренә, күркә булып күренә, булып Tavuk. күренә. Барыгызга да сәлам. Сез мин беләм интеллектуаль шоу карыйсыз. Һәм аның алып баручысы мин Гөлназ Асаева булам. Бүген безнең студияда театр артистлары һәм алар бер-берсенә терәк булып, парлап көч сынашачаклар. Тинчурин театрының талантлы, харизмалы артисты Артем Пискунов. Selam. Искиткеч талантлы без яраткан Резида Сәләхова. Һәм Кариф театры сәхнәсен яктыртучы 2 яшь матур пар иҗатта кайный торган артистлар Илназ Хабибуллин һәм Рузанна. Исәннәрмесез, хәерле көннәр, сезне бүген күрүебезгә һичшиксез шатбыз. Һәм үземнән әйтәсем килә, мин театр артистларын аеруча хөрмәтлим һәм бик яратам. Бик зур рәхмәт бүген безнең белән булганыгыз өчен. Һәм шундый сорау. Biz инде бүген икенчерәк форматта эшлибез, чөнки теге тапшыруларда безнең 3 кенә кеше утыра иде, бүген инде без парлашып шулай 4 кеше утырабыз. Һәм шундый сорау, сезнең гаиләдә кем зирәгрәк? Менә Артем абый, сезнең гаиләдә кем зирәгрәк? Bizning гаиләдә Резида сирәгрәк. Ул миндә логика гомумән юк. Резида бик логичный. Тапкырлык инде Артем әфәндедә безнең гаиләдә. Аңладым, сездә? Мин сирәк, ул зирәк. Бүген безнең тапшыруда бик күңелле булачак һәм сез әзер булсагыз, беренче турның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Экранда һәр кешегә чиратлап рәсемнәр күрсәтелә. Уенчылар анда яшеренгән татар фразеологизмын дөрес итеп әйтеп бирергә тиеш. Әгәр дә сорау бирелгән катнашучы белми икән, җавап бирү мөмкинлеге мин беләм диючегә күчә. Һәр дөрес җавап 1 балл. Киттек? Димәк, беренче бирем Артем Пискунов һәм Резида Сәләховага. Тез травма, тоз әшетә. Туз әшетә. Нәрсә булырга мөмкин? Беләм. Илназ белә. Белмим әйтәм. Зирәк дим. Тез, не сыпь. Яраматус бер-берегезгә ярдәм итәргә мөмкин. Яраматус сипмә. Дөрес, димәк Артем Пискуновка 1 балл дуслар. Бу минем беренче һәм соңгы балым. Юк, алай димә. Икенче сүрәт, икенче парга. Борчылалар тегеләр. Я хода. Тел һәм эне. Бу ике сүрәтне нәрсә бәйләргә мөмкин икән? Нинди фразеологизм димме? Нинди фразеологизм бәйләргә мөмкин? Телне нитеп куярга. Илназ. Юк. Юкмы? Күп сөйләшмәскә. Юк. Так. Шлот. Юк, менә карагыз, мәсәлән, менә син нәрсәдерне беләсең, Тел эчендә тора. Дөрес, димәк, Рузанна һәм Илназга 1 балл дуслар. Менә бит ничек җайлы гына барабыз. Сез курыккан идегез, бер авырлыгы юк. Беренче генә туры бит әле бу. Артем абый, Резида апа, барлык игътибар экранга. Нинди рәсем көтә икән сезне? Ак, сакал һәм бабай. Аксакал. Юк. Аңладым, мин аңладым. Илназ. Ничек кешенекен беләм мин үземнекен тегеп белмим. Шуңгыга җиңелрәк кебек бит. Әгәр җавабыгыз булмаса, без инде мөмкинчелекне.
Siz onu Dürüst biləsiniz. bulmasa da. Aksakallı babay, aksakallı. Fraziyagiz Birər nərsəni biləsən ikən, məsələn, mənə aytırlar, şulay işləgən bolsan, Aksakallı kart. Mənə bit. Demək, Rizdə Səlahov bilən Artyom Piskulovqa tağın bir bal. Rəhmət, nasıl работает? Kuşevimiz ikinci parğa, İlnaz həm Rozanlığa. Bu ne? Birinchi rasmda bizda yo'q endi o'g'ayber. Əyyib. Bizda yo'q endi. Ha, mənə ortadan kitib barabız indi. Da şu şey birini. Akıl artdan keladilar. Belki şuldur. Hazır desəşimiz indi mənə Artyom Piskunov dürüst cavabını birdi. Bilmedim bir tane. Ye bilmedi bir tuta bizi şirat biteli. Artyom tuqtala sen. İlnaz ayda. Bilmeyeyim Nasıl idi? İlnaz Bilmeyeyim. Artyom nişik aytdı şulay degen. Akıl ortundan barabız. Artyom nişik dedin hele. Жылы, issi. Yo, men bulaydi buylaganım. Tüge, nindedir fikir? Arttan kiledik mi şunda? Belki doğru kiledir, belki Yok, yoktur yok, bilmem. yok. Yok deyip bitmine. Siz bir tirədə yürüyürsünüz, amma da lakin mənə tügəl itib cavab elə birgən kişi bulmadı. Kolda o. Tatarның akıllı tüştensin diyen. Neydi Oo, bana sen- eğitim. Sen bir Gösterule bu. Diren fazlasan. Direnrek buldu mu? İyi. Bir kotka minik mi? Bu tapşırış что где когда bu sıra? Okul ortadan barab. İl oldan okul biz ortadan. Cevap yok. Biz. Min Akıllı, Fikir, ortadan, kile. neden yürüy. Akıllı fikir, gül ortadan yürüy. Əyi, Şunlar. əyi demək. Akıllı fikir, ortadan yürüy. Davam etəmiz dostlar. Bizin şiratdağı rəsmlər. Artyom Piskunov ha Rizdə Sələxovağa. Mənə qalsa bu big jingil. Ağzı etkende kulağı işitmiyor. Dürüst münəbit. Münəbit. Bu min bit bu. Bu min bit bu. Bizi bile tağın, молодец. Tağın bir bal. Kuşabız bizim Ruzanna bilən İlnazğa. Şulay tez arada cavab verirlər mi ikən? Bilmeyeyim. Bizim torda. Biz buluşabız, buluşulmaz. Bu jingil indi. Sır. Moy mu bu, sır mı? Əyi, bu moy. Ha, moy. Fanpesi. Ne? Sırlı pisi. Saklay тұрған майыңны өзің ашап кеткен. Нашар ғәмәл қылу, шаяру. Moy. Bu moy mu sıyır mı bu? Moy, Ay fu moy, sıyır bu demiş. moy. Moy ay mı? Sıyır түгіл bu. Gece moyu bu İlnaz. Onda yaşındı geçti. Ay Allah. Bu tabi boşalttık bitindi. Tigi ne noşarlık işleyen ne pisi moy nitken Moy, mesela moy urlagan pisi siman mı? Moy oşağan, Moy yalağan oşagan pesi pisi siman, siman. evet. İyi. Dürüst münəbit. Moy- Oyun bilesin sen onu. Bilmem ne yazarak şimdi. Uylap taptım indi. Əfərin. Anabit Allah. Demək, biz əliga bir tegiz barabız, amma da lakin ikinci turda nərsə bulasın, hazır көз көрür. Demək, biz ikinci turğada ayaq basabız dostlar. Tinçurin teatrının eski Kamal binasında көшіну ничек sizge, ничек qabul ettiniz bunu? Edegizme kamerada menga jiberiz, hem sizge ko'rsatam tigi. Hem sizge aytib berem. Etüt olarak ko'rsatam. Sıravını bergilnaz, ayda sıravını ber. Менә siz eski Kamal teatrı yangi binaga көчкәнен ничек qabul ettiniz? Шулай рад итеп. Sizge гомумән рәхәтме ул binada эшләү? Siz әле эшли башладыгызмы? Yok, işi başlamadık hali. Әле көченү генә процессы инде. Әлі хәтта Elimde пішіне де başlamadı. kestirmelerimizni taşıyız. Çaşkılar, kestirmeler hem de palaslarını şidik indi. Elimde mine ni kranlar, niler, kirek, sülgüler, bütünesin kuşire İyi. Elimde min üzümün talantımın içi kuşire bitirimin Менә anda. ансы зур проблема дөрес әйткәндә. Чөнки миңа калса ул барыбер дә ничектер кыенрактыр инде. Чөнки өйрәнгәнсең гомер буе шунда Туған эшләп. йорттан көчү Туган йорт, әле ни рәхәт хис китерми әлегә, ләкин адәм баласы шулай яратылган, без яңалыктан һәр вакыт куркабыз, кем белгән, бәлки хәерлегә булыр әле Алла бирсә. Яла берсе. Bizning yo'l qisqara. Biz mine turaga boramiz. Дуслар туганнар, икенче турга күчәбез һәм икенче турның кагыйдәләрен шулай ук сезгә аңлатып үтәм. Экранда ясалма фәһим ясаган фоторәсемнәр күрсәтелә. Аларда яшеренгән җыр яки әдәби әсәр исемен белергә кирәк. Әгәр дә сорау бирелгән катнашучы белми икән, җавап бирү мөмкинлеге мин беләм диючеләргә күчә. Һәр дөрес җавап шулай ук 1 балл. Киттек. Sıcaklar rizlerini kiyindi.
Әйдәгез икенче турны біз енді Иллас белән Рузаннадан Рәхмәт, башлыйбыз. рәхмәт. Зурладыңыз сине. Димәк, барлык игътибарыбыз экранга. Иллас, Рузанна. О, матур. Нәрсә дип уйлыйсыз? Нинди уй фикерләрегез бар? Ну, bir degan endi mana. Bir sahne ko'ramiz. Bu birinchi bo'libdir endi bu. Бәлки кем белсен. Kechki Әдәби әсәр яки җыр исеме? Бу әйе. Әдәби әсәр яки җыр. Бер вариант. Мин белән беренче театр бу. Әйе, дөрес. Менә бит актерлар тиз арада гына аңлап беләләр. Мин әле утырыр идем 1-2 сәгать, нәрсә икән бу, нинди бер саны икән дип. kengashimni eshitdingiz Ишеттек инде, Артем, ишеттек. Афәрин димәк, 1 балл безнең Илназ белән Рузаннага. Мына әйбәт булыр иде безнең бинаны менә яшьләр театрына бирсәләр. Шуны уйлап утырдым бу сорауда. Мин дә шулай уйлаган идем. Артем абый Риздапа, сез әзер булсагыз, без инде сезгә рәсемебезне күрсәтергә әзер. Туңган бит бу. Тоңган бит бу. Юк, Тоңган, бу тоңмаган, нәрсәдер бармагын иренә тидергән. Симпатичный гына Искиткеч симпатичный Җегет әйе. өстенә Кар кар яваймы? Кар. Беренче кар. Бу әйдәгез мин сезгә әзрәк кенә ярдәм итеп җибәрәм, бу җыр. Җыр. Бу җыр әйе. Кар ява инде күренеп тора. Әйе. Яуган җегет өстенә. Ничек кенә ява икән ул кар? Талгын, әкрен, тыныч, ябалак. Дулый буран. Юк, ул түгел, ул түгел. Кадәр шашлар белмим мин монда бик. Ул җырчыны сез бик яхшы беләсез, чөнки менә әле сез Лайык түгел күченгән. инде. Юк, ул күченгән, менә сез Салават абый әйе, җыры Салават димәк, да? абый җыры. Салават абыйның җыры кар турында. Әйе. Карлар яуган. Әйе. Күңелем сиңа ашкына, Ышып килер икән яннарыма. Димәк, 1 балл Артем Пескунов, Хабиризда Сәләховага. Син менә әйтмәсәң Гөлназ, мәңге белеп булмый бит инде. Менә Әйе, мин әйе. әле сезгә әзрәк ни ясыйм әле. Шуңа бит инде әзрәк кенә теге ярдәм итеп җибәрү дигән. Рәхмәт. Дәвам итәбез. Илназ, Әйе. Розана, ничек кәефләрегез? Әйбәт. Яхшымы? Әйбәт. Бүген сезнең бик тә күтәренке кәеф күреп торабыз, чөнки бүген безнең Илназның туган көне дуслар котлабыз. Менә бит. Бәхет, шатлык, озын гомер. Менә гел шулай Розана белән парлашып, матур итеп гомер кичерергә язсын сезгә. Бик матур пар, сез бик ихлассыз һәм инде гел шулай булып калыгызны телибез. Мин Бөтен бик шат ТНВ каналы бүгенге котлый. туган көнемне сезнең белән башлауга. Менә бит нинди зур бәхет тиде безгә ТНВ Сезнең каналына. кәефегез шундый әйбәт. Шуңа күрә туган көнегез бар. Безнең дә кәеф әйбәт булсын өчен җиңелегез әле яме. Ярар. Димәк, Ярар, Артем, аны да- Ишеттек. Илназ, Розана. Мәхәббәт, нәрсә эчендәге мәхәббәт инде бу. Дарулар ниндидер моның янында. Дарулар, бу дару, Дарумысың ул? мәхәббәт. Мәхәббәт даруы. Әйе. Шундый җыр бар. Кем җырлый икән аны? Мәхәббәт даруы. Даруның башкарак төрлесе. Дәва. Кемнән? Әйе, дәва. Дәва, мәхәббәт. Булат Нигъмәтуллин, мәхәббәт давалары. Булат Булат Нигъмәтуллин. Нигъмәт. Менә бит. Теге беренче нидә биремдәге исме тел эчендә тора икән. Әйе. Нишәп тырналар төшермәдегез? Аха. Ризапа, Артем абый. Әйе, игътибар. Игътибар, бу сезгә Җыелыгыз. бик якын булырга тиеш. Бик якын. Оба. Зәңгәр күз. Юк. Зәңгәр Монда шәл. зәңгәр күз генә түгел бит монда. Зәңгәр шәл? Зәңгәр шәл инде, ие. Әйе, зәңгәр шәл. Зәңгәр шәл. Кәрим Тинчуринның зәңгәр шәле. Димәк, 1 балл, шулай ук Артем Пескунов һәм Реза Сәләховага. Аха. Илназ, Розана. Бездән ныграк куыналар тегеләр. Җиңеләбез. Тәүбә, астагфирулла. Так, без әзер. Юкмы? Сандугач. Мин белән бугай. Нишләп гел шулай сүз? Бу ни, Зөлфәт Хакимның җыры булырга тиеш. Әйе. Әйт исемен. подсказка, ну. Давай. Артем Пескунов айрыша бөтен әйберләрне белә. Нәрсә? Бер белмим дигән була башлый. Әйе. Нәрсә булды сиңа бүген читлектәге ялгыз кышым? Әйе. Зөлфәт Хаким. Әйе. Куйган белән мин аларны. Әзерләнмәгән идем дә бит. Дөрес. Һәм тагын 1 балл Илназ белән Розаннага. Менә бит дуслар. Син берәр җавап бирәсеңме бүген юкмы? Утыра. Артем Пескунов белән Реза Сәләховага соңгы рәсем. О.
Шәшәкләр. Ник оларға келесің ол, Менә шулай электр үзалды, шулай электр. Шул бер сулышта карадык һәм дә инде миңа калса шул ак чәчәкләр сериалыннан соң сезнең тамашачыгыз тагы да артты. Ничегрәк булды ул? Чөнки быел Аның инде аның 10 еллыгы. процессын, аның процессын искә алсак инде, ул инде бигрәк тә минем шулай күңелемә кирип калган. Ул 2014 ел иде, Артем белән безнең өйләнешкән ел. Шуңа күрә ул теге әйтәләр бит әле тормыш делится на до и после шуның кебек. Ул 2014тә төшерелә башлады. Безнең 6 сентябрь никахыбыз булды, 9 сентябрь ак чәчәкләр төшерелә башлады никахыбызның 3нче көнендә. Һәм 2015 елда гына чыкты. Без ел буе диярлек төштек, чөнки анда кыш та, җәй дә, яз да, көз дә кирәк иде. Ул инде узын, шактый узын материал иде, 10 сериялык сериал бит инде. Һәм менә быел 2025 елда ак чәчәкләр сериалының 10 еллык юбилее. Чыннан да ул шундый зур масштаблы проект булган. Мин инде үземне ул рольгә сайлап алганда әле аңламаганмын да аның нинди зур эшкә тотынасыбызны һәм шулай теге тарихка кирип, архивка кирип каласын. Тамашачы чыннан да ярата, әле хәзер дә очраткан кешегә Шаһидә дип эндәшә инде теге медиклар көне белән котлыйлар мине. Мин да, ул бит сезнең дә бәйрәм, сез бит медицина хезмәткәрен уйнаган кеше дип шулай дип котлыйлар. Чыннан да ул теге безнең гаиләбез тарихында, минем карьерада шактый зур роль уйнаган бер хәтирә булып саклана. Хәтта мин үземне врач белән торып дип уйлыйм кайчагында. Шулай медицина көне белән котлыйм дигән Артем абый. Бик зур рәхмәт Резда шундый тарих өчен. Шуннан да шундый зур масштаблы проектта сезне күргәч инде без, чөнки без Резда апа белән, Артем абый белән бик мин бәләки чакта танышкан идек, шуңа күрә алар инде миңа теге үземнең тугандай якын кешеләр, шуңа шундый зур проектларда күргәч бик шатланып, бик куанып, бик горурланып утырдык. Рәхмәт. Быел ТНВ каналы белән берлектә Ватан 21 гасыр телекомпаниясе Туфан Миннуллинның Ай булмаса йолдыз бар әсәре буенча сериал төшерә. Артем, сез дә анда катнашасыз, нинди роль башкардыгыз, ничек съемкалар үтте, гомумән үзегезнең уй кичерешләрегезне сөйләп китсәгезче. Мине шундый зур проектка әле беренче тапкыр чакыралар, шундый зур образ башкарырга. Чынапмы? Аңа кадәр кинолар төшкән булса да, теге бер-ике съемочный көндә генә инде. Мәсәлән, кеше китә җыры кала да бер Нәбиуллин дигән роль башкарган, шулай ук Саша Далматов төшерде. Монсында менә зур образга чакырды Мирза Нурга, ул инде Ай булмаса йолдыз барның теге баш геройларының берсе, Мәдинәнең сөйгән яры, ире, тормышының газабы дип әйтергә була инде. Менә шундый образ башкарга чакырды. Съемкалар бара, Чистайда төштек, Кама тамагында төштек, менә хәзер Зеленодольскида төшә башлыйбыз. Бик күңелле. Киносы ничек булыр? Төшерүе күңелле инде малай. Әйбәт чыксын дип борчылабыз инде, борчылу бар әлбәттә. Илназ Рузаны, сез инде сериалларда төштегез. Син инде төштең. Салым бітіргісіз, жәмәғат. Минем дә сана битергесе шакыралар, но алмыйлар. Соңғысы жүрі, нәрсе ул? Кеше Кіші китә китә җыр. жүрі қола. Аха, анда нинди роль башкардыгыз? Мин Ниса, төп геройның бірінші хатыны. Мен инде съемканың соңғы күнінде төштем. Ләкин шушы соңғы көндә төшсәм дә ул иң беренче серия булып барды. Менә бит. Шундый факт кинодагы. Минем анда әллә ни зур роль түгел, ләкин нигәдер тамашачы мине һаман теге күргән саен бозау дип мине һаман теге бозау дип теге шәкләнеп чыгып китәм теге шул һаман сез бит әле теге бозау Мин бозау. Мин түгел бозау теге герой. Вот шул. Аха, аңлашылды. Илназ, сез Мин әйткәнемчә, ничек кенә тыйнак кына утырасыз? мине чакыралар, но алмыйлар инде малай, алмыйлар. Алыгыз әле мине дә. Нигә алай димәйди? Юк, төшкән бар, Артем әйтмешли теге зур рольләр булмаса да, эпизод, ниләр, массовкада, ниләр. Бик яхшы, Алла бирсә, сезне дә зур рольләрдә, Алла бирсә күрергә насип булсын. Сез моңа барчагызда бик лаексыз. Менә мәсәлән, сез бит инде күп спектакльләрдә уйныйсыз. Менә көнләшү хисе юкмы ул актерлар арасында? Менә бәлки анда бит инде сериалларда төшкәндә дә, бәлки үбешү сценасы да булырга мөмкин, әйме? Менә шул моментларда сезнең бер җирегездә теге кабармыймы ул? Тукта, сез нинди спектакль карадыгыз? Ромео и Джульетта мәле? Юк, Ромео и Джульетта түгел. Без Вилдан белән йөри башлаганда гына мин алып бардым да, минем дә хәтердә түгел. Юк, Урыс ни иде? Юк, урыс түгел, Булат уйный иде, Гатауллин. Дөрес әйттемме?
Şundan. Bulat Gıtavlin түгел? Yok, аның исеме андай түгелме? Yok, Бар бит, әйме? Һәм Рузанның аның белән үбешкәне бар. Булат, менә Илназ, ничек карыйсың син аңа? Мин көнләшәм. Көнләшәсеңме? Мин сен яраттан Рузанны? көнләшәм. Ничек мин көнләшмичә? Мин бит аның ире, ул минем хатыным, минем балаларымның әнисе. Кайсы җирем Ул кабара? беренче чиратта минем хатын, Аха. минем балаларымның әнисе, Әйе. аннары ул актриса. Мин шулай кабул итәм аны. Көнләшү хисе бар димәк. Рузана, синдә? Как Гүлназар Саеваны куша, так вообще хабарам Ben külümü şu gülazası. Kovaram olay. Кабарасыңмы син Рузанны? Кабармыйсың? Начоста ясарга кирәк югарырак. Min normal. Кстати, минем да андый спектакль бар юбыша торган. Аха, Рузана, син ничек карадың? Min eybet korimon diga. Min Ничек әйбәт карап була, мин аңламыйм. Менә Вилдан бер кайда спектакльдә уйнаса, үбешеп мин аны бәрәм дә үтерәм. Шуңа күрә уйнамыйм. Шуңа күрә уйнам. elleğini bilmeyince benim için o iş. Резда апа, сездә? Алай бик кызык караулар икәүләшеп байтып торды. Әллә ни көнләшү хисе бар дип әйтә алмыйм инде, белмим. Мен калса Артем абый көнләшә. Мин вообще көнләшәм. Ай да ладно. Биллахи газим. Көнләшмисеңме? Yok. Ярый. Ну, эш бит инде ул. Ну, әйе Чыннан да. инде. Без инде үзебез гариза язып кергәнбез ул эшкә, әйме? Мин аның актер икәнен белә торып, аңа кияүгә чыкканмын. Шуңа күрә инде ничек инде син үзең сайлаган язмыштан узмыш юк инде хәзер. Менә шундый бер, менә эстрада артистлары арасында андай бер бар. Менә мәсәлән, кемнең концертлары күбрәк, кемнең чыгышлары күбрәк, икенче мәсәлән, менә ирнең, хатынның әзрәк булса, әзрәк көнләшү хисе бар. Менә сездә, мәсәлән, менә Артем абыйда күбрәк спектакль булса, яисә Илназда Безнең күбрәк гаиләдә нәкъ булса. шулай, Артемның спектакльләре күбрәк. Күбрәкме? Әйе, минеке әзрәк, чөнки мин декрет ялына чыгып киткәндә, әлбәттә үземнең рольләремә башка кызларны кертеп калдырдым. 14 баш ролемә мин башка кызларны кертеп калдырдым һәм хәзер инде декрет ялыннан чыкканга да шактый һәм без инде чиратлашып уйныйбыз ике составта. Мәсәлән, мин сентябрьдә уйныйм икән, димәк мин ул спектакльне инде октябрьдә уйнамыйм, ноябрьдә гына уйнаячакмын. Моның уңай яклары минем өчен хәзер дим, чөнки әни булгач инде минем вазифам киңәйде, артты. Шуңа күрә бу минем өчен уңайлыклар гына тудыра. Мин я балам авырып китсә, я башка берәр эш килеп чыкса, мин инде дублер кызымны сорый алам. Бу юлы минем чират булса да син уйнап тора әле зинһар дип. Артемның бер спектакльдә дә диярлек дублеры юк. Шаршын җирдә генә бар бугай, әйме? Кабатланмас һәм бердән бер. Ярым яшыл гел кызык иде без теге спектакльдә дә утырганда, мен әйтәм, менә көнләшмим икән инде, мен әйтәм, ничек була икән инде ул, миңа гел кызык булды. Һәм тагын бер тапкыр әйтәм, актерлар белән мен инде теге шул хәтлек сокланам, алардагы эш, алардагы дисциплина, менә эстрада артистлары, алар вообще шуп менә сездән кырда дөресен генә әйткәндә, чөнки менә сезнең көндә спектакльләр, көндә репетициялар, әйме, сез гел формада булырга тиешсез. Әлбәттә, теге эстрада артистлары да шулай, әмма ләкин теге эстрада артистлары алар көндә репетицияларга барып, ниндидер теге классикалар бар инде сездәме, бию. Алар үзләре хуҗа инде. Сез Әйе, сез хөкүмәткә эшлисез. Менә шуңа күрә актерларыбызны менә без шулай итеп кенә йөрергә тиешбез. Шул уңайдан без инде 3нче турга да күчәбез. Һәр пардан бер кеше колакчын кия, икенчесе минем урынга чыгып татар мәкале язылган катырганы алырга һәм аны 30 секунд эчендә икенче уенчыга аңлатырга тиеш. Дөрес җавап булмаса, икенче пардагы кеше җавап бирә. Мәкаләне дөрес һәм төгәл әйткән уенчыга 1 балл бирелә. Ләкин башлар алдыннан әйдәгез хәл итәбез, кем кайсы пар беренче менә бу бинага чыгып хәрәкәтләнәчәк. Әйдә, 1-2-3 инде. Әйдәгез 1-2-3 булсын. Haydi. Б, ник дүртәүме ни? Юк, Резида белән Рузана гына. Гафу итегез. Ирләр кысылмый монда. Син нәрсә гаиләдә бер нәрсә хәл иткән кеше? Гафу итегез. Юк, бу туган көне шуга әйтеп бәлки. Булмас микән? Мөмкинчелек булыр микән әллә дип уйлаган идем. Joniyim, haydi. Бер, 2-3. Нимә син хәл итәсең? Димәк, Сезме Biz беренче, беренчеме? Юк, син хәл ит. Безме беренче чыгып син. Bey siz indi borыгыз bizga күрсәтегез. Әйдәгез. Кайсыгыз, Резда апамы? Мин аңлатам. Әйдә. Тамча. Тама. Таба, Тама. тапма, Тама. табак, тамчы, тама, тама, Тамчы, тама. тамчы, тама. Ма тама. Таш тишә. Ташны тамчы, тама, ташны тишә. Да, дис киттек. Киемеңә карап,
Киемеңә Киемгә карап, қарап, қаршы алалар. киемгә карап каршы алалар, акылга карап сатып калалар. Молодец. Ана күңеле, ана күңеле. Ана күңеле балада, баланыкы далада. Молодец, сай кеттік. Бит күрке, Бит, күрке, күз, күрке, күз, тел күрке, сүз. Молодец. Көрдіңіз ме Риза апа білеме қалды? Бітті білі? Бітті. Санайым ма? Резида апа. Балалар ұқтай шо. Аха, менә бит. Нәрсә булды? Біздіңді қайтамыз. Айтамыз. Тапсыру өтті. Ескерткіш болды, қайтамыз. Хәзер, әйдә Рузанна, хәзер сен. Ярыймы бер генә әнине киям, бер генә колак. Ярамый. Давай. Әзерме? Униме? Олма. Алма. Hayır. Оғашынан. Оғашынан. Алма ағаштан ерак егылмай. Түшми. Әйдә. Әйді. Күрші тауығы күрке болып көріне. Күрші тауығы. Тауық. Тауық. Күрші тауығы күрке болып көріне. Күрке болып көріне. Тауық. Көріне. Күрші. Тауық көзі? Yok. Күрші. Тауық көте? Yok. Күрші. Тауық. Күрші. Күрше тауығы күрке болып көріне. Күлме кішіден, күлмәсілер өзіңнен. Күлме. Yok, күлме кішіден. Ярамай күлме. Күлме. Әйі кішіден. Кішіден күлме. Күлмәсілер өзіңнен. Өзіңнен күл. Yok, күлмәсілер өзіңнен. Күлме кішіден. Күлме кішіден. Күлмәсілер. Күлерлер өзіңнен. Bir kişke. Bir kişiге. Kişke. Егет кішіге. Kişke. Bir kişke. Бір кішіге. Yok, kişke. Бір кішіге. Бір шіше. Bir kişiге. Қалдырамыз бұл Нәрсе? мәқалді. Kişke. Әйе бір кішке. Mişke. Кірмішке. Әйе. Bravo, İllas bravo. Bravo. Бик қызық болды, бик үзенчәлекле. Тегесе тауық семірген сайын күте бір үшәлі екен. Мәқал бар бит инде. Ишкәгез бар ма? Шуны әйтәм. Балларға келгенде Илназ белән Рузаннада 9 балл. Артем белән Резидада 11 балл. Шулайтып, бүгінгі тапшыруның җиңүчеләре Артем Пискунов һәм Резида Сәләхова булды. Котлыйбыз, дуслар! Рахмет Игорь. Һәм безнең сезгә бүләгебез дә бар, булай гына түгел. Шундый безнең Матур ТНВ каналының сыны, һәм инде ул сынны біз бүгін сезгә тапшырабыз. Гаилә башлыгы буларак без инде аны Артем абыйга тапшырабыз, әйбәт. Рахмет. Резида апа, котлыйбыз сезне. Алла бирсә, соңгы килүгез булмасын. Сұраған ең бит әле актерлар арасында Көнләшү бармы? Юк, 1 грамм көнләшү. Керек түгел ондай. Булды, біз қарадық, тұтып қарадық, көз белән қарадық. Хәзер біз бұл сынны, әгәр дә ТНВ каналы қаршы булмаса, Без каршы түгел. туған күнін билгеләп үтүче Илназ Хабибуллина Бүгінгі тапшыруның йылдызы. Рахмет сізге ярар ма? Ой, Артем. Сіз менә җиңмисе җиңеп карагыз малай. Оны бізге не бұлдырамыз? Талант, шын талант. Без сезнең белән саубуллашабыз. Алдагы тапшыруларда очрашканга кадәр. Сау булыгыз. Сау булыгыз.